Исәнмесез? Сез татарча сөйләшергә беләсез инде, әйбит. Бу тапшырны сез карагач, сез татарча аңлыйсыз, үзегез әйтә беләсез. Яза беләсезме? Менә шул турыда бүген сөйләшәбез. Татарча диктант булачак бит, агайны. 19 октябрьдә һәркем үзе яшәгән төбәктә диктант язачак. Җаны теләгәне, белгәне булдырылганы. Бу турыда без Линария Муслимова белән сөйләшәбез. Ул Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының яшьләр комитетын җитәкли һәм Бөтендөнья татар яшьләр форумының да рәисе. Линария, бу диктант бит беренче тапкыр язылмый әле. Без бу диктантны инде быел 4нче тапкыр утырып язачакбыз. Узган елны 15 меңгә якын кеше катнаштырган идек. Төбәкләрдәме, бүтән җирдә дәме ул? Ситиләрдә дәме? Әлбәттә, бу бөтен дөнья белем бирү акциясы. Бөтен дөнья буйлап без аны ел саен инде илләр, регионнар, Татарстан язгач бу инде азмы күпме сөйләр белгән һәм яза белгән яки белергә тырышкан кешеләр, әйбит. Бу әйтергә кирәк, татар теленә битараф булмаган кешеләр беренче чиратта бу әлеге дөнья күләм акциядә катнаша. Әйтик, мин Төркмәнстанда яшим. Катнашаммы бу диктантта, ничек катнашам? Каян беләсез сез аны? Мин бәлки хатыным белән яки анагым белән язып утырмын да. Biz диктантны әлбәттә инде диктантның информациясын таратабыз. Безнең үзебезнең канатыбыз астында эшләп килгән оешмаларга, безнең яшьләр оешмасы 150-гә якын, дөнья буйлап, Россия буйлап, Татарстан буйлап төрле берләшмәләр белән эшләйбез. Һәм бу диктант ул шулай киң таралып китте инде, быел 4нче ел әйтеп торам инде кабатлап. Бу бер хәрәкәт инде димәк. Татарча язу буенча хәрәкәт. Бу күңелле хәл бит, чөнки татар теле бетә дигәндә кеше сөйләшеп кенә калмый, язып та карый. Хаталарны тикшерә һәм диктантның текстын әйтеп торучы кемнәр була инде ул һәм ул текстны каян алалар? Без менә карагыз, бу диктантны татар теленә игътибарны арттыру өчен, филологларны популярлаштыру өчен, татар теле филологларын популярлаштыру өчен күбрәк тә юнәлттек инде. Аның ике ягы бар диктантның. Беренчесе ул кеше үзенең грамматикасын тикшерә, әлбәттә кемнеңдер ниндидер дәрәҗәсе бар. Икенче яктан кем татар теленә битараф түгел дип әйтик. Мәсәлән, мин удмурт телендә барып диктант языр идем. Мин бит инде ишетәм кеше әйткәнен. Һәм бу диктантның мәгънәсен дә шулай мин бераз масштаблырак арттырыр идем. Мин шушы елның яз айында искә төште, башкортча диктантка бардым. Мин үзем туган ягым Башкортстан. Безнең авылларда бер вакытта да башка телен укытмадылар, ләкин без кече яшьтән Башкортстан пионеры дигән газетны, пионер журналын укып йөридек һәм Башкортстан телевидениесын, радиосын тыңладык һәм карадык. Шуңа күрә мин беләм театрында карыйсым. Шуңа күрә телләр якын, аның аермасы зур түгелдер дип һәм үземнең грамотностьларга дип бардым һәм яздым. Билгесен әйтмим, ләкин анда 5-6-7 хатаның ике төрлегенә булуын белдем. Бер-ике җирдә кыска и белән урынына яки киресенчә бер үк хаталарны кабатлаганмын. Диктантны яза белгән кеше башкача да яза ала дигән нәтиҗә ясап кайтым һәм Казанда яшәгән башкорт яшьләре белән бергә язып, аларның бу акциясына катнашып, хөрмәтемне күрсәттем һәм бик канәгать калдым һәм Алла бирсә киләсе елда башкорт диктанты язылса, ансында да барам, чөнки мин татарча диктант язам. Менә шушындый минем кебек кайф белән мөнәсәбәт күрсәтүчеләр күпме соң ул? Без әлеге диктантның пиары белән дип әйтик, хәзерге сүз белән инде аны информацияны тарату буенча бик актив социаль челтәрләрдә эшләйбез. Хәзер бит инде көннең 24 сәгать дәвамында кулда телефон. Шуңа күрә без социаль челтәрдә без ул информацияны, социаль челтәр ул илләргә, WhatsApp бөтен җирдә социаль челтәрләр ул хәзер илләргә, регионнарга бүленми. Мин чыгарган афишаны Америкада да күрәләр яшьләр. Бик күп кешеләр ничек моны оештырырга була. Әйдәгез, Яңа Зеландиядән мәсәлән миңа язды бик бер егет. Ул Татарстаннан ничәдер ел күчеп киткән. Ветеринария каралы, моны мин бит монда бер 10 татар таба алам. Әйдәгез, мин дә оештырам диде. Әлбәттә мин аңа әйттем, әйдә, Айрат, яз, әйдә теркәл безнең сайтта. Яңа Зеландиядәге татарны күргәнем юк әле. Алар да катнашачак монда. Алла берсе. Текстны сайлауда бер төркем филологлар эшли, тел белгечләре. Ул КФУның безнең Татарстан урамында урнашкан Халыкара коммуникациялар институты нигезендә безнең төп мәйданчыгы инде ул. Аның филологлар эшли. Без ел сайын 4 ел рәттән Татарстан 2 урамында утырып язабыз аны.
Һәм шушы текстлар әлбәттә бер-берсеннән аерыла. Регионнарга башка төрле дәрәҗә авырлыгы, Татарстан өчен башка төрле, илләр өчен инде Бу гомумән текстны башка текст алдан кулга төшүп мөмкин булмасын. юк. Аны Былтыр кемне бирделәр әле ул иштифадә Исхакыйма? Исхакый Эшкәбил. Быел без шундый система уйлап таптык. Безнең бар сайт, кем безне тыңлый, ишетә, тәкъдим итәм, кем диктантны оештырырга, бәлки безнең әңгәмәдән соң илһамланып китер, diktant.tatar сайтына кереп теркәлергә. Анда нәрсә кирәк? Сез үзегез төп оештыручы буларак команда җыярга кирәк. Беренчесе, кем сезнең ул диктантны укыячак? Ул әлбәттә дикциясе яхшы ишетелгән, шушы текстны укып чыга алырлык бер кеше. Без мәсәлән еш кына вакытта татар медиа йөзләренә ориентир тотабыз. Узган елны безнең Эльмира Калимуллина укыды. Голос финалисткасы инде ул, җырчы танылган. Артистлар, билгеле шәхесләр. Билгеле шәхесләр, шулай диктантка күбрәк кеше әлбәттә диктантка күбрәк кешене җәлеп итер өчен аңа ниндидер медийный йөзләр, шәхесләр чакырырга кирәк, танытырга кирәк. Иң шәбе укытучылар булса әйбәт инде. Аның дикциясе иң яхшы булыр. Иң яхшы, килешәм. Укучы кеше табасыз, диктант критерийларын ничек тикшерү, без шулай ук аны сайтка урнаштырабыз. Сез инде үзегезгә волонтерлар табыпмы, тел белгечләре табыпмы инде, шушы диктантны язучы кешеләрнең тикшерәсез, җыеп алып оештыру комитеты. Аннары шушы сайтка билгеләрне эләсез. Чөнки һәрбер язган кеше, аннары үзенең телефонда сайтка кереп, үзенең билгесен карый алачак. Аны ул үзе генә күрә алачак, үзенең фамилиясын гына кертеп. Һәм соңында һәрбер язган кешегә шулай ук сайттан катнашучы сертификаты, дипломы алып була. Ул дипломны инде Татар конгрессы исеменнән һәм шундый урыны булачак буш, һәрбер кеше үзенең оешмасы, берләшмәсен анда куя ала. Мәсәлән, шундый кичкенә генә бәйрәмдә оештыра ала, диктант язганнан соң дипломнар тапшырып катнашучыларга. Бу инде бик күңелле чара, мәсәлән, чит илдә яшәүче татарларга. Татарча диктант яздым дип, хаталарны күреп төзәтсәләр бит, ул минем күңелемдә кала ул әйбәт. Шәп нәрсә бит, бу сертификат матур гына кагаздыр инде ул. Үзләре алар аннары диктанттан соң сөйләшә, айыра инде, кайда хаталары булган, ничек киңәшләр ала. Ул менә шушы барлык критерийларны һәрбер төп оештыручы кеше diktant.tatar сайтында күрә алачак. Африкада яки анда Шотландиядә утырган бер татар ялгыш кына килеп интернетка кирип күреп калса, ул да менә шушы диктант татар дигән сәхифәгә кирип теркәлеп үзе оештыра ала. Һәрбер кеше. Яки үзегез яшәгән төбәктә оештыручыны ул каян тапсын? Мәсәлән, Татарстанда, Башкортстанда язасы килә кеше, ул каян белсен? Менә шушы сайтка кирип diktant.tatar, анда бар зур карта. Шушы картада нокталар куелган. Кайсы ноктада кем оештыра? Нинди мәктәп, нинди юл, нинди урам. Ул ноктада булмаса, син яшәгән урынны үзең оештырасың. Син үзең оештыра аласың, әлбәттә. Вакыт күп калмады агайны, без яки диктантка язылырга кирәк дип булыр. Бәлки үзебезгә оештырырга кирәк булыр. Бу 19 октябрь Казан вакыты буенча сәгать 1дә башлыйбыз. Минем әлбәттә физкультурадагы кебек сынап карыйсым килә үземнең, онытмадым микән кагыйдәләрне. Һәм матур итеп, матур сүзләр, матур текст булыр микән инде бу? Әле оештыру комитеты тел белгечләре хәл итә. Бу турыда Татар конгрессының сәхифәсендә дә һәм диктант татар diktant.tatar дигән сәхифәдә мәгълүмат булыр. Телевидениедә дә булыр, ягъни әйдәгез әле диктант язып карыйк, ничек килеп чыга. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, диктант язу көнне 19 октябрь Татар Информ сайтында туры трансляция барачак. Әгәр дә сез яхшы дикциялы, ниндидер татар филологы яки берәр татар шәхесе кемдер ризалашмый икән бу диктант текстын укырга, сез интернет аша бу сайтны кабызып Татар Информ безнең белән бергә яза аласыз, безнең укучыны ишетеп, безнең укытучыны. Әгәр дә сез үзегез беренче булып үзегезнең авылда бу хәбәрне ишеттегез, күрдегез икән, әлбәттә монда битараф булып калмыйча, бу информацияны мәктәпкә барып күрсәтергә кирәк. Әйтергә кирәк, бөтен дөнья бүгенге көндә татарча яза, берләшә. Менә нинди кызык акция бу татарча диктант. Бу турыда сөйләде. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының яшьләр комитеты рәисе һәм татар яшьләре форумы җитәкчесе Ленария Муслимова.